Хәерле көн, Татарстан. Ассаламу алейкум, хөрмәтле милләттәшләр. 10 ноябрь иртәсендә мин Айзилә Батырханова һәм тапшыруыбызның иҗат төркеме һәркемгә күтәренке кәеф, уңышлы эш көне телибез. Тарихта бу көн нинди вакыйгалар белән истәлекле? Бергәләп барлык. 10 ноябрь бәйрәмнәргә бай дата. Бүген Россиядә эчке эшләр органнары хезмәткәрләре көне. Халык куркынычсызлыгын, тыныч, рәхәт яшәешен тәэмин итүдә нәкъ менә эчке эшләр органнары хезмәткәрләре иң мөһим урыннарның берсен тота. Бу бәйрәмнең тарихы 1715 елдан башлана. Нәкъ менә шул вакытта Петр I Россиядә җәмәгать тәртибен саклау хезмәтен оештыра. Октябрь революциясеннән соң ук РСФСР эчке эшләр халык комиссариатының революцион җәмәгать тәртибен саклау өчен карары белән эшче милиция төзелә. Башта милиция җирле советлар карамагында, аннары эчке эшләр халык комиссариаты структурасында, 1946 елдан эчке эшләр министрлыгында була. 2011 елдан башлап әлеге бәйрәм Россия Федерациясе эчке эшләр органнары хезмәткәре көне дип атала башлады. Ел сайын 10 ноябрьдә бөтен дөньяда фәннең файдасын арттыру максатында бөтен дөнья фән көне билгеләп үтелә. Бу көнне үткәрү 1999 елда Будапештта узган бөтен дөнья фәнни конференция вакытында тәкъдим ителгән. Анда фән белән җәмгыять арасында тыгызрак элемтә булдыру кирәклеге әйтелгән. ЮНЕСКО ел сайын бөтен дөнья фән көненең әһәмияте турындагы белемнәрне тарату буенча хөкүмәт оешмалары, фәнни һәм белем бирү коллективлары белән зур эшләр башкара. Эчке эшләр бүлеге органнары системасында эшләүчеләр арасында халыкка иң якын торганнары участок инспекторларыдыр мөгаен. Кемдер участок полициясын йөзгә танып белән, кайберәүләр өчен ул хәтта туганы кебек, аңа эш серләрен сөйлиләр, киңәш итәләр. Ничек кенә булмасын, үзен яши торган йортта тәртип саклаучы полиция хезмәткәрен белергә кирәк. Бүген безнең студиябызда кунакта һәр кешегә ярдәм итәргә ашыгучы участок полиция хезмәткәре Айдар Мөхәммәтшин. Айдар әфәнде халык участковый 2021 бөтен Россия бәйгесендә Татарстан данын яклап катнаша. Исәнмесез, Айдар әфәнде? Исәнмесез. Хәерле көн. Хәерле көн, хөрмәтле Телевизор караучыларыбыз. Айдар, менә чынлап та, менә балачакта малайлардан инде бу чиракта үскәч кем булырга телисең дип сорасаң, алар бер тавыштан полиция хезмәткәре буласым килә дип җавап кайтаралар. Сезнең дә менә бу һөнәрне сайлавыгыз юкка булмагандыр. Бу балачак хыялыдыр мөгаен, әйеме? Мин кичкенә вакыттан белә хыялландым полиция эшләргә, ул вакытта милиция иде инде. Халыкка булышасы киләдер, әмма күп еллар узгач та барыбер шул треккә ирештем. Шуңа күрә мин аннан да рәхмәтемне белдерәсем килә безнең руководителебезгә, җитәкчебезгә, начальникка, полковник полициясына Багаев Айдар Рашатовичка. Димәк, инде ул сезгә ярдәм итте, шулай бит. Айдар, сез бит Арчада туып, шунда эшлисез, әйеме? Сез хезмәт күрсәтә торган участок зурмы? Без эшли торган участок зур дип әйтә алмыйм. Ничә кеше менә яши? Участокта бары тик 1000 тирәсе халык бар, 4500 тирәсе адрес белән эшлибез. Шуңа күрә күп вопрослар белән мөрәҗәгать итәләр безгә. Күбесендә инде ул семья проблемалары, ир белән хатын проблемасын решәйтергә туры килә. Менә еш мөрәҗәгать итәләрме? Ир белән хатын мөнәсәбәтен ачыклаганда анда. Һәр вакытта да мөрәҗәгать итәләр дип әйтә алам. Әмма проблемалар килеп чыгып тора. Күбесенчә ул алкоголизм өчен килеп чыккан проблемалар булып чыга. Шуңа күрә ул вопрослар белән бик күп обращаться итеп торалар, мөрәҗәгать итеп тора халык безгә. Һәм инде сез ярдәм итәргә ашыгасыз андый кешеләргә, әйеме? Һәм менә мондый проблемалар тиз караламы? Теге ул бит инде ир белән хатын мөнәсәбәте булмаска да мөмкин. Мәсәлән, инде кеше өстеннән яла ягу, менә андый чиракларда бәлки бардыр, әйеме? Ничегрәк менә Арчада андый проблемалар күзәтеләме? Төрле вакытлар була, әмма һәр якны дагын ирендә, хатынында үз телендә сөйләшергә кирәк үзләре белән, һәрберсен аңларга кирәк, һәрберсен тыңларга кирәк. Менә минем тормыш иптәшем шундый
әйткәндә исерек эчә, ул начар дип әйтеп кенә, ул кешегә начар отношение белән эш итеп булмый, обращаться итеп булмый. Аны тоже тыңларга кирәк, аңларга кирәк, ничә бул шундый хәлгә җиткән, ничә бул шундый тавыш чыгара. Шуңа күрә бөтенесендә дә бер теге общий язык табарга кирәк дигән шикелле инде. Аңлашылды. Тәртип бозучылар күпме соң? Тәртип бозучылар күп дип әйтмәсем, но тәртип бозучылар булып тора. Менә шулай дагын шул алкоголизм өчен генә килеп чыккан бөтен проблемалар только шул дип күрәбез без. Аңлашылды. Менә без инде тапшыруыбыз башында әйттек, сез халык участковый 2021 бөтен Россия бәйгесендә катнашасыз, әйеме? Һәм республика дәрәҗәсендә дә сез бик югары күрсәткечләргә ирешкәнсез. Нинди таләпләрдән чыгып бәяләнде? Безнең инде иң башта конкурс үзебезнең Арча отделында участковый аша уздырылды. Шуннан соң инде анда беренче урынга чыкканнан соң республикада катнаштым. Республикада инде шулай ук беренче урынга чыктым. Анда инде Арча халкына мин зур рәхмәтле беренче урынга чыккан өчен. Шулай итеп хәзер Россия күләмендә конкурста участвовать итәм. Нәрсәдән чыгып бәяләнде соң бу эшләр? Сез күп итеп халыкка ярдәм итүдән чыгып шулай күрсәткечләрегез зур булдымы? Яисә халыктан тавыш бирү соралдымы, алардан русча әйткәндә опрос оештырылдымы? Халыктан опроста оештырылды. Шуннан соң безнең дә теге показательләргә карап, югарырак показательләр була, шуңа күрә шулай итеп мин катнашырга дип сөйләштек шулай дип. Аңлашылды. Белүемчә, әлегә тавыш бирү бара. Бүген инде аның соңгы көне, 10 ноябрь әйеме? Хөрмәтле телевизор караучылар, әгәр дә сез Айдар Мөхәммәтшин өчен тавыш бирәсегез килә икән, аста күрсәтелгән сылтама аша кирип тавыш бирә аласыз. Һәм инде бәлки безнең Айдар Мөхәммәтшин Россия күләмендә җиңүче булыр әлеге бәйгедә. Айдар, менә участок полиция хезмәткәре булгач, әлбәттә инде тәртип саклау сезнең өстә. Һәм инде алны, ягъни инде ялны да белмичәсез, көндә, төндә эштә дип әйтергә кирәк. Гаиләгез моңа ничек карый? Сез өйләнгәнме? Әйе, мин өйләнгән. Без бүгенге көндә тормыш иптәшем Алина белән кызыбызны үстерәбез. Тагын бәби көтәбез, Алла бирсә. Котлыйм. Безнең инде 8-дән 5-кә хәтле дигән эш вакыты юк. Любой вакыт телефонда булырга кирәк. Любой вакыт җавап бирергә кирәк. Чыгып китәсе булса, чыгып китәргә кирәк. Шуңа күрә гаилә инде аңа ияләнделәр дип әйтәм инде. Аңлап карыйлар, әйме? Аңлыйлар, чыгып киткәнгә сүз әйтмиләр. Гелештә икәнен беләләр. Шуңа күрә без ял итәсе бар бүген, тегендә барасы бар дип бик зур планнар корып яшәгән юк берсен әйткәндә. Аңлашылды. Ярый, Айдар, без инде сезне бүгенге һөнәри бәйрәмегез белән котлыйбыз. Алга таба да сезгә зурдан зур уңышлар теләп калабыз. Һәм инде шунысын әйтергә кирәк, менә мондай әлбәттә бу сезнең һөнәрегез, ләкин шулай да тәртип бозучылар саны кимрәк булсын иде безнең җәмгыятебездә. Шулай бит? Шулай булсын инде. Рәхмәт. Узган бәйрәм елларында Камал театры Сәфәр премьерасын тәкъдим итте. Бер туган язмышы. Берсе авылда тракторчы, икенчесе профессор. Моңсу комедияда авыл кешеләренең тормышы, психологиясе, татар-башкорт мөнәсәбәте алга куелды. Тулырак алдагы видеозмада. Альберт Шакировның оригинал пьесасы буенча куелган «Сәфәр» спектакле 1970-1980 елларда социаль-психологик драманың иң яхшы традицияларында язылган. Зур тормыштан читтә яшәүче, урманнарның ишек алдында югалган татар авылы тормышы бик җентекләп күрсәтелә. Алар чын һәм ничек бар шундый. Нәрсә куркыштың да? Нәрсә мине жан тәслим булган дип. Ясый чыгып ятасың әле. Азак укыйсың. Шымгада суханың белән кергәне инде. Укыды инде пудра тәхрәтә килеш. Салам алейкум. Ва алейкум. Бадып тордак. Айватка, таха. Аре, куркыттым. Нихасы? Сәфәр гаябы. Салам. Салам. Кая ничексең? Мин утырып
нәрсәдер язудан бигрәк Камал театры һәм аның зур төркем әдәбияты инде мине тәрбиягә алдылар дип әйтсәм, үзем өчен дөрес була дип саныйм. Шуңа күрә бу ничектер өйрәтү, юнәлеш бирү, әйтә менә шулай дип режиссер белән аеруча эшләгән әйберләр, алар минем менә күңелгә кереп кала торган иң кадерле сәхифәләр булды дип әйтсәм ярый торгандыр. Үзем өчен иң мөһим өлеше шушында. Барыбер дә яза башладым дигәч тә өйрәнәсе әйберләр байтак. Һәм шул исәптән безнең бу спектакльдә уйнаучы артистлар әйтгәндә Илдусовый кебекләр, алар инде гомумән буыны гына башка түгел, бөтенләй башка төрле тәҗрибә, башка төрле тәрбия алган кешеләр, гыйлемнәре башка кешеләр, алардан да ниндидер фикерләр ишетү, менә бу Коръән булайрак әйтсәк дигәннәрне ишетү аеруча кадерле. Әсәрнең үзәгендә Сәфәргали образы. Аны Татарстанның халык артисты Илдус Ахмаджанов башкара. Ул гомере буе авылда тракторчы булып эшләгән. Әсәрдә әйтелгәнчә, Сәфәргалинең бер туганы Муллагали Башкортстанда яши, профессор. Алар бер ата белән бер анадан туган. Татарстан җирлегендә туып үскәннәр, 90нчы елларда плакатлар күтәреп суверенитет яулап йөргәннәр. Әмма бер вакыт профессор ачыш ясый. Ул башкорт икән баса. Архивта утырган тарихчылар шәҗәрәң башкортларга барып тоташа дип раслагач, белемле кеше үзен башкорт дип атый. Әлеге рольне Татарстанның халык артисты Әсхәр Шакиров башкара. Катлаулы рольләрнең берсен бу. Сүздә юк. Мин анда татар кешесенең үзен башкорт дип исбатлавын һәм шушыны туганы белән аралашканда куллана торган кеше дип уйлыйм. Бу рольдә минем андый зур текстларым да, моналарым да юк. Бары тик бер 5-6 җөмлә генә. Ләкин мине спектакльдә инде мине нуктаны шушы инесе белән абыйсы куялар. Берсе татар кешесе инде, ул татар булып кала. Бер татар кешесе үзен башкорт дип исбатлап, башкорт дип кала. Әнә шушы проблема ике бер туганны аера. Алар арасында җан ишеткеч 20 елга сузылган тынлык урнаша. Аудашлар гына бу хакта Сәфәргалинең хәтерендә гел яңартып тора. Карай Сәфәргали абый, син теге әйткәнгә ачуланма инде. Шулай да ике бер туганның 20 ел буена берсен-берсе күрми яшәве дөньяда булган эш түгел бит инде. Йо, мин теге нәрсә бүлеш алмагансыздыр белмим. Соң без килеп кергәндә бит инде Илдар сезне аерып маташа иде. Бу бөтен булай. Менә Рапалның туган көнендә, менә рәхәтләнеп матур итеп бәйрәм итеп утырган җирдә. Шәхсән үзем ул язган пьесада үземә хас булмаган персонажны уйныйм. Ул да булса бер яктан карасаң гади генә персонаж, кем дип әйтим, авыл советы председателе. Ул инде теге кеше уйлар, нәрсә инде председатель бер төрле дип уйлыйдыр. Ләкин менә миңа калса минем персонаж исеме Фәрхәт, авыл председателе, ул инде бик үзенчәлек дип саныйм мин аны. Ни өчен дигәндә, ул менә бер яктан кырыстау, икенче яктан акыллы да, вакыты белән бераз уйлап та бетерми инде. Менә шундырак шул бер дәрәҗәдәге бер ни инде менә, кем дип әйтергә аны, хуҗа, авылның хуҗасы. Бер яктан инде аның теләге дә бар бу авылдан китергә, бер яктан калырга. Менә ни өчен китәргә тели һәм ни өчен калырга тели. Анысын инде тамашачы килгәч күрер, карар ала бирсә. Һәм мин үземнән үз исемне әйтәсем килә, спектакльнең исеме Сәфәр дип атала. Шуңа күрә мин телим, менә бу безнең спектакльнең сәфәре безнең репертуарыбызда озын һәм бик озаклы булсын. Авылда яшәүче Сәфәргали башкорт абыйсы янына барырга чыга. Юлда аңа блогерлар, ат саклаучы малайлар очрый. Шул ук вакытта ул төрле хәлләргә юлыга. Очрашу була, ике бер туган эндәшми генә кочаклаша. Шуның белән пәрдә ябыла. Ни өчен Муллагали белән Сәфәргалинең аңлашканын күрсәтмәдегез дигән сорауга Альберт Шакиров менә булай дип җавап бирде. Бу нәселгә тимәскә кирәк дигән әйбер. Үзен кайсыдыр бер милләт дип санаган кешенең нәселен бер документ белән әйләндереп салу зур трагедия. Нәселгә кагылу зур җаваплылык. Дөресен әйтергә кирәк, спектакль берәүне дә битараф калдырмады. Сәфәргә кайчан ни вакытта чыгып китәсебезне беребез дә алдан белми шул. Ләкин вакыты җиткәч, сизенәдер дә соң булып куйса.
Без һәр образ аша чагылган проблемада үзебезне танучы, кайбер моментта эчтән генә уялып утыручы, көләсе килсә дә бу күренешнең бик кызганыч булуын аңлаучы, ерактагы туганнар белән нәсел җебен сакларга тырышучы адәм балалары дип яза бер тамашачы. Гаилә кыйммәтләре һәм тормыш мәгънәсе турында уйланырга чакырган спектакль театр тормышында дәвамлы булсын. Ачык бәхет ишекләрен, бәхетле булсын һәркем. Менә шуны күтәренке ноктада без сезнең белән бүгенгә саубуллашабыз. Исән-имин булыгыз. bir kız